Апрель-май айлары суык һәм бик яңгырлы килде. Бу үз чиратында шүп үләннәре һәм корткычларның күпләп үрчүенә, авырулар таралуга уңайлы шартлар тудырды. Бүгенге шартларда ашыгыч рәвештә нинди агрочаралар күрергә, заманча нинди ысуллар файдаланып иген тәрбияләргә, аграрийлар шул хакта сөйләште. Есть чем поделиться, есть новые технологии, время не стоит на месте, технологии не стоят на месте. Поэтому рады вас видеть, пообщаемся, посмотрим, что есть нового, какие рекомендации нам Минсельхоз приготовил. Төп мәсьәләләр безнең быелгы сыелның уңышын дөрес итеп формировать итеп, җитештереп дип әйтик. Көзге уборкага яхшы уңышлар белән керү вопрослары, мәсьәләләр күтәрелә бүгенге көндә. Без бүгенге көндә үзебезнең основной үзебезнең эшләргә тиешле эшләр турында сөйләшеп китәргә дип җыелыштык. Киңәшмәнең август Мөслим басуында узуы юкка түгел. Мөслим Минзәлә, Азнакай районнарында эшләүче август Мөслим агрофирмасы 54 мең гектар мәйданда икмәк үстерә. Шуның 39 меңен быел чәчелгән җирләр тәшкил итә. Нәтиҗәле эшләп килә бүгенге көндә безнең август şirketенә кергән август Мөслим хуҗалыгы. Тәҗрибә уртаклашып, бер-беребез белән аралашып, аңлашып китергә булганча. Август фирмасы эшли башлагачтан соң Мөслим районының безнең күрше хуҗалыкларының басулары күзне кызыктыра. Шул кадәр бик матур булып уңыш формалаштыралар. Шуңа менә бүгенге көндә инде безнең игеннәрне тәрбияли торган вакыт. Именно шу уңышка нигез сала торган вакыт, нәрсәләр белән эшлиләр микән? Алардан нәрсә алып була? Безгә кайтып шушы опытны уртаклашасы килә инде. Авыл хуҗалыгы белгечләре якын киләчәктә күп еллык үләннәр, язгы һәм көзге культуралар белән үткәрелергә тиешле агротехник чаралар турында сөйләде. Терлек азыгы өчен үстерелүче һәр культураны комплекслы тукландыру, саклау буенча киңәшләрен җиткерде. На данном мероприятии мы рассматриваем вопросы, затрагиваем вопросы, которые необходимо решить в ближайшее время. Это защитные мероприятия, на озимых культурах надо провести, в посевах яровых культур, горох. Также затрагивается вопрос кормозаготовки и рассматриваем вопросы питания, защиты растений в целом, в комплексе. Рассматривается каждая культура. Мы даем рекомендации, какие нужно использовать препараты в ближайшее время. Киңәшмәдә катнашучылар туфрак уңдырышлылыгын күтәрүдә химик мелиорацияның һәм органик матдәләрнең роле турында мәгълүмат алды. Әзерләнгән күргәзмә фән-техника казанышлары белән дә танышырга мөмкинлек бирде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.